Омикронды мәктәптәргә үткәрмәскә. Ради Хабиров укучыларның каникулдан сыгуына мәктәптәрнең әзерлегенә җитди игътибар бирергә кушты. Һаумыгыз. Эфирда интервью тапшыруы студияла Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы республиканың Мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева. Әлфия Закировна, һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, бүгендән республика мәктәпләрендә укулар башланды, яңа сирек башланды һәм мәктәпләрнең әзерлеге нинди талаптар буенча тикшерелә? Бүген безнең республика мәктәпләрендә 3нче сирек башланды. 3нче сирек битендә иң узын. Ул сирек 28 мартка тиклем булачак, алайберһә һәм безнең Роспотребнадзорның тәкъдимнәре буенча бүгенге көндә мәктәптәр ачылуга тиклем 2 көн алдарак бөтен мәктәпләрдә дезинфекция һәм генераль җыештырулар үткәрелде һәм мәктәптәр бүгенге көндә үзләренең ишекләрен ачты бөтен балаларга ала. 500 ашу бала мәктәпләргә килде бүген. 500 меңдән. 500 меңдән ашу. Һәм бuna яңаштан әйтүләренсә, белгечләр әйтүләренсә, айруса үсмерләргә һәм балаларга тиз югылсан тидер. Бuna ошондай шартларда төп сарау әлбәттә хәвефһезлек. Шулай бит бuna медицина инспекторлары эшләп килә республикала пандемия башлангандан алып. Бuna нисек булды бу тәҗрибә һәм аның һөҗүмтәләре турында әйтәләр. Безнең медицина инспекторлары 1 сентябрьдән үз адына эшләнделәр. 1 сиректә эшләнделәр үз адына. Бу безнең Башкорт дәүләт медицина университеты студентлары һәм медицина колледжлары студентлары ине. Улар сентябрь айында эшләнделәр үз адына үзләренең практикаһында ошо безнең мәктәпләргә ярдәм иттеләр. Улар медицина инспекторлары. Бүгенге көндә мәктәптең хезмәткәрләре арасыннан ковидка каршы инспекторлар эшләй. Улар сентябрьдән башлап көн һайын үзләренең эшләрен алып баралар. Уларның эшләре нимәлә һуң? Улар мәктәп эшмәкәрләренә, мәктәп укытучыларына, безнең балаларга, ата-әсәләргә ярдәм итәләр ковидка каршы торуда. Беренчедән битлектәр кияләрме балалар юк, укытучылар һәм ашхана эшмәкәрләре кияләрме юкмы маскалар һәм икенчедән социаль дистанция, социаль ара һакланамы юкмы һәм шул ук хәвефсезлек саралары, дезинфекция һәм барлык классларда генераль җыештырулар үткәрелгәнме юкмы һәм даими тазартыла, молдашлар төп шартлардан бере шулай. Шул саралар үтәләме юкмы дигәндә безнең бөтен мәктәпләрдә улар ярдәм итәләр укытучыларга һәм администрациягә инде мәктәпләрнең. Бuna 1 сентябрьдән улар эш адына эшләнә дигәнегез, бу яңа сиректә улар күпме эшләр мәктәптә? Юк, медицина инспекторлары улар үзләренең эшләрен тамамланы. Бүгенге көндә ковидка каршы инспекторлар улар мәктәптең эшмәкәрләре исәбеннән шул укытучылар булырга мөмкин яки мәктәптең теге башка хезмәткәрләре, директор урынбасарлары шул функция ковидка каршы инспектор дип атала улар. Уларның саны бүгенге көндә 2162. Ягъни мәктәп бар көсөн һала омикронды, яңа штаммды мәктәпкә индермәс өчен ата-әсәләргә үз сыратында нимәгә игътибарлы булырга кирәк? Ата-әсәләр үзләренең балаларына һәм үзләренең һаулык хәленә игътибар итәргә тиештер. Һәр көн иртән баланың тәннең температурасын үлчәргә һәм уларның хәлен баһалап мәктәпкә температура булһа яки бала үзен алама тоя икән мәктәпкә алып бармаска һәм мәктәптәге класс итәкчесенә шул турында хәбәр итәргә тиештер ата-әсәләр. Бuna күптән түгел бер мәктәптә республиканың бер районында дип әйтәйек, коронавируска каршы вакцина эшләтергә теләүчеләрдән гариза ию күзәтелгән. Министрлык тарафыннан ниндидер күрһәтмә бирелгән мәктәпләргә? Бүгенге көндә без бу хәл турында беләбез. Безгә Һаулык һаулау министрлыгы бүгенге көндә шундый искәрмә биргән безнең Мәгариф һәм фән министрлыгына. Без мәктәпләрдә кайсы нисә бала бүгенге көндә вакцинациягә үтәргә әзер. Без шул хандарды исәпләйбез бүгенге көндә. Бу хандар ата-әсәләрнең ризалыгыннан гына буласак һәм шул ризалыкты без бүгенге көндә һанайбыз дип әйтәбез. Республикала күпме ата-әсә үзенең балаһына 12 яшьтән 17 яшькә тиклемге балалар
Вакцина эшләтергә әзер һәм теләй. Шуны иҫәпләйбез. Демәк, әле вакытта ниндидер шундай җәмәгатьчелек фикерен өйрәнү бара дип әйтергә мөмкин, шулай бит. Омикрондан тыш тагы ниндәй дөйем хәвефлелек кагыйдәләре бар? Чөнки иҫләйбез, декабрь айында Өфе кала мәктәптәрендә еш кына эвакуациялар күзәтелгәйне. Ошондай хәвефлеккә нинди игътибар бирелә? Мәктәптәрдә беләһегез бит инде терроризмга каршы саралар да алып барыла. Безнең мәктәптәр бу сараларга ла үзләренең теге репетицияларда үткәреп төрле әзерлектәрен күрһәтәләр. Пожарная кнопка һәм башка Ягъни төрле шундый күңелле вакыйгаларга әзер булырга тиеш безнең мәгариф оешмалары ла шулай бит. Мәгариф оешмалары бүгенге көндә шул ниләргә әзерләнәләр. Әзерләр дип әйтсәк тә була. Бүген уку сиреге башланды, сенсе сирек, шуңа безнең мәктәптәр үзләренең әзерлеге турында безгә хәбәр иттеләр. Асынлап та бына һәр әйттегез, иң удайлы уку сиреге был һәм уның уку планы ла ярайһатыгыз гына, шулай дигәндә мин инде имтиханнарга әзерлек турында һәдән һорабаксымын. Ул да булһа бердәм дәүләт имтиханы һәм шулай ук 9-нчыларның сыгарылыш имтихандары. Буна уларга әзерлек ничек оештырылган мәктәпләрдә? Безнең быелгы елда гадәти рәвештә алып барылсаклар, бул дәүләт бирү имтиханы һәм бердәм дәүләт имтиханы 11 класстан һоң быел гадәти рәвештә алып барылсак, шундай карарга ярашлы безнең федераль министрлык, мәгариф министрлыгының карарына ярашлы быел гадәти рәвештә үтәсәк. Гадәти, ягъни ул пандемияга тиклемге. Пандемияга тиклемге. Һез беләһегез, төп дөйем дәүләт бирү имтиханы 20-нче елда бөтенләй үткәрелмәне. Пандемияга ярашлы бит инде 21-нче елда 2 предметтан гына, рус теле һәм математиканан гына булды. Төп мин 9-нчы класста һоң имтихан турында әйтәм. Һәм шуңа быел гадәти рәвештә үтәсәк 4 предметтан төп дәүләт белем бирү имтиханы һәм бердәм дәүләт имтиханы 2 предметтан мотлак рәвештә үтәсәк. 11-нче класста мотлак рәвештә математика һәм рус теленнән имтихан буласак һәм 2 яки күбрәк балалар үзләренең гаризаларына ярашлы кайһы вузга керәләр, шуңа ярашлы теге инде һөнәр хәлендә шуңа карай ярашлы хәлендә. Шуңа имтиханнарда һайлап аласаклар. 2 предмет рус теле һәм математика махсус буласак. Инде 9-нчы класстан һоң 4 имтихан махсус рәвештә биреләсәк, шуларның математика һәм рус теле мотлак рәвештә 2 предметтан инде гаризаларга ярашлы, ата-әсәләрнең һәм балаларның гаризаларына ярашлы экзамен буласак быел. Шулай ук олимпиадалар уздырыла, был мизгел, был сирек. Шулай бит бына яңарак кына республикала туган телләр буенча олимпиадалар үтте. Һөзүмтәләр турында һөйләй алабыздар хәзер. Һез беләһегез, быел Россия халыкларының мәдәни мирасы елы дип игълан ителде 2022 ел. Шуңа ярашлы дип әйтәйек, шуның быел да безнең 2 олимпиада үтте. Быел башкорт теле һәм әдәбияты буенча экзамен. Һез беләһегез, башкорт теле һәм әдәбияты буенча экзамен федераль исемлеккә кергән. Һәм шуңа ярашлы безнең республикабызның вуздары, югары уку йортлары шу олимпиаданың еңүчеләренә һәм призерларына өстәлмә балдар, ул вузларга кергәндә бирәләр 10 балга тиклем җитә был өстәлмә балдар безнең вузларның. Һәм бүгенге көндә 13 гыйнварда ошо олимпиаданың башкорт теле һәм әдәбияты буенча регионара олимпиаданың ябылу һөзүмтәләр билдәләнде, еңүчеләр билдәләнде. Безнең 12-18 бала катнашты ошо йомгаклау этапта. Шуларның 41-е күрше төбәктәрдән. Шулда безне бик шатландыра. Бу 4 төбәк безнең Ырымбур, Силәбе, Курган һәм Хамар өлкәләреннән балалар булды. Уларның 18-е Силәбе өлкәһеннән безнең Башкорт дәүләт беренче Рами Гарипов исемендәге Башкорт Республика гимназия интернатында килеп үзләре катнаштылар олимпиадалары. Без уларны
кунак итергә тырыштык, Өфөне күрһәттек һәм безнең уку йортларын күрһәттек. Улар Артабан Өфөлә уку теләге булдымы бу катнашучыларда? Безнең күршеләр безнең Өфө вуздарын теләп хайлайдар. Быелда ошо балалар, уларның мына 2 еңүсе, 4 призеры булды. Шул күрше төбәктә балаларның улар өстәлмә балдар алып безнең вузларга керер дип өмет итәбез. Һәм 14 көндә безнең туган телләр буенча олимпиада үтте. Ул олимпиада 153 бала катнашты бу олимпиадага. Шуларның 94 татар теле буенча олимпиадага катнашты. Татар теле әдәбияты һәм теле буенча 25 Суаш теле буенча, 23 Марый теле буенча һәм 11 Удмурт теле буенча олимпиаданың йомгаклау үтте. Һәм бұл балалар артабан да мөгаенда инде Суаш, Марий Эл республикаларында төрле олимпиадаларда катнашу мөмкинлегенә ия булдылар. Ошо балалар призерлар һәм еңүчеләре безнең олимпиаданың, улар күрше төбәкләргә безнең барып үзләрен көсөн белемен сынап карый башлый. Шулай итеп, яңа уку сиреге башланды. Шуңайдан ата-әниләргә һәм укучыларга, коллегаларыгызга инде теләктәр иткерәһегез. Мин инде коллегаларга һәм укучыларга, ата-әниләргә, укытучыларга әйтермен, беренчедән үзегезнең һаулыгыгызны һаклагыз. Коронавируска каршы бөтә тәкъдимнәрне һәм кисектерү талаптарын һакларга һәм үзебезне исән-һау булайык бөтәбездә һәм ошо дистанцион форматка күсмәенсә, элеккечә шартларда ушул укуга безнең ярдәм итәр дип уйлыйбыз. Зур рәхмәт әңгәмәгез өчен. Уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, шулай итеп безнең студияла республиканың мәгариф һәм фән министры урынбасары Әлфия Галиева булды. Игътибарыгызга зур рәхмәт. Һау булыгыз.